Апам килгән бүген хәл белергә. Апам килгән минем ерактан. Туганымның йөзен күрү бәхет, сөенечем ашты йөрәктән. Тәмле итеп шәйләр эчеп алдык, искә алдык үткән көннәрне. Әти, әни бергә вакытларны, бала чакта уйнап йөргәнне. Күршеләр дә искә алындылар, туган томаша да барланды, яшьлек чоры, кичке уен җире, егетләр дә читтә калмады. Чәчәкләр дә, бакча гөлләре дә, болыннарда җыйган җиләкләр, барысы да искә төште бүген. Әни теккән матур күлмәкләр. Әти ясап биргән чалгылар да, көянтә дә искә алынды, гөрләвектә көймә агызганда, күпме бутый батып калынды. Елаштык та, көлешеп тә алдык, хәтирәнең булды төрлесе. Йөрәкләрдә мәңге сакланырлык, кадерле бит аның һәрберсе. Ешрак кил, апам, ешрак кил, сөйләшәсе сүзләр күп әле. Исән чакның кадерләрен белик, сукмакларны суытмыйк, яме?